мәсьәләләр белән шөгыльләнергә тиешбез. Сезнең бу категория кешеләрнең хокуклары белән буенча, аларның тормыш уңайлыклары буенча шөгыльләнергә тиешбез һәм шөгыльләнәбез, әйтергә кирәк, республика һәм район җитәкчелеге ягыннан. Мин әйтәсем килә, тулаем алганда караш, ситуацияне аңлау бар, социаль яклау буенча зур акчалар сарыф ителә, тотыла, зур финанслар безнең учреждениеләрдә, менә бу социаль бүлеге учреждениеләрдә безнең, анда бит безнең күп категория мөмкинлекләре чикләнгән кешеләребез, бу шушы утар балалар йортын алабызмы, шулай ук безнең лесхозда приют интернат для пожилых и для пожилых инвалидов, анда күпме кешеләр. Һәм безнең әле 4500 үзебезнең регистрациядә дип әйтик, 4500 тирәсе мөмкинлекләре чикләнгән кешеләребез бар. Монда балалар да бар, өлкәннәр дә бар, барлык категория группа кешеләребез. Инде бу көн, халыкара көн һәм шушы көнгә бәйләп игълан ителгән 10 көнлек илебез масштабында бу шушы категория кешеләребезнең барлык төрле шушы категория кешеләрнең тормыш уңайлыклары һәм гомумән инде моң-зарлары бар, менә шушыңа акцент ясау. Инде ничек дип әйтик, никто не застрахован дип әйтәбез, шуңа күрә бүген болай дөнья, иртәгә икенче төрле, бүген кеше бар, иртәгә бөтенләй юк. Күреп торабыз, нәрсәләр генә булмый тормыш булгач, илебездә адәм балалары, шуңа күрә без бу мәсьәләләр буенча кайгыртырга тиеш, без шулай җыелырга тиеш, елга бер генә түгелдер. Һәм инде шушы категория кешеләрне без төрле яклап, ничек була, хөкүмәт ягыннан без якларга тиешбез. Инде барыбер, русча әйткәндә, средства ограничены, инде әле бүгенге көндә тулаем бөтен төрле теләгән ярдәмнәрне күрсәтеп бетереп булмый. Андый андый заманага да барып җитербез, Алла бирсә инде. Шуңа күрә бүгенге көндә көчтән килгәнчә үзебезнең яклап менә тырышыбыз. Монда шактый күп җитәкчеләр җыелган бөтен төрле өлкәләрдән. Шуңа күрә хәзер бүген сораулары булган кешеләр, килгән кешеләр инде үзләренең сорауларын биреп китеп, һәм аларга мин уйлыйм, компетент җаваплар алырлар дип үзләренең моң-зарларына. Шуңа күрә безгә тәкъдимнәр булса, сораулар булса, шушы 10 көнлек буенча гомумән көндәлек буенча без ачык һәрвакыт. Менә әйтелде, монда кемнәр бар, компетент кешеләр, должностной кешеләр дип әйтик, вазыйфадагы кешеләр, безгә мөрәҗәгать итә аласыз. Ну, мин чараларга туктап үтмим, безнең мәдәният, спорт чаралары шактый, инде учреждениеләрдә чаралар бу категория кешеләр белән шактый уздырыла. Инде алар үзенең график расписаниесе белән. Юк инде минем әллә нәрсә әйтерлек әйбер юк. Мөхтәрәм җәмәгать, дөрестән дә менә бу мероприятиене 90-ның бу ягына чыккачтын Ельцин тарафыннан билгеләп үтелә башлады инде ул. Аның бәлки дөрестән дә хаклы рәвештә инвалидлардан шундый сораулар да килә инде, безне белеп бетермиләр дип. Да, дөрестән дә, менә әйтеп узганымча, 4,5 меңнән артык мөмкинлекләре чикле булган кешеләр бар. Шуның инде 200дән артыгы балалар дип әйтергә кирәк. 200гә якыны коляскада утыручы, шуның эчендә балалар да бар инде. Менә боларның бөтенесенең дә мәнфәгатьләре бүгенге көндә әле шартлары бетә дип әйтеп булмый. Ну, әмма ләкин, әмма ләкин, бер мәкал бар инде татарда. 10 мәртәбә, 9 мәртәбә биреп, 10 мәртәбә бирмәсәң, син 9 мәртәбә биргәнең саналмый инде. Но хөкүмәт аннан соң инде күпмедер дәрәҗәдә мондый бу яза күрмәсен, бер кешенең дә семьясына андый әйбер булмасын. Күпмедер дәрәҗәдә мөмкинлекләре чикле булган гражданнарның хәлләрен яхшырту буенча күпмедер дәрәҗәдә эш эшләнә. Менә инде мин монысы буенча пенсионный фонд белән соцзащита, әй кем, социальный страхование әйтеп әйтеп китәрләр. Минем инде үземнең аңлавым буенча менә бу мөмкинлекләре чикле балаларны тәрбияләүчеләргә күпмедер нәрсәләр артты булса кирәк инде, быелдан артты әле ул. Ә? Беренче июльдән. Беренче июльдән артты, әйе. Теге аның инде бөтен әйберне акча белән дә бәяләп бетереп булмый. Аның инде, мәсәлән, менә бүгенге көндә укучы бала семьясында өч бала укыта. Мәсәлән, ул өч бала укыта, ул балаларга бит инде хөкүмәт тарафыннан андый-мондый нәрсә юк. Теге, әһә, бу балаларга шуның кадәр акча бирергә икән. Ну, яңа бер мәртәбә кабатлап әйтәм, андый әйбер язмасын. Ну, әле теге инвалидность алган балаларга, ягъни мөмкинлекләре чикле булган балаларга шушындый документ бирелгән вакытта аларга инде күпмедер дәрәҗәдә пенсиясе дә чыга. Һәм шушы пенсиясенә ияреп субсидиясе дә килә дип әйтергә кирәк инде. Ну, гел бөтен әйберне акча гына калдырып булмый. Менә бу декада барышында Марат Рашидович, инде киләсе елларда бәлки дөрестән дә менә үзегез әйтеп киттегез, бигрәк тә бөтен категорияләрне охват итеп булмаска мөмкин. Бәлки балаларны шушы яңа ел бүләкләре тараткан шикелле иттереп, шушы декада белән нинди бүләкләр белән оештырып китсәк, бәлки киләсе елларга бер сәбәп булыр инде, бер искә алып китсәк дип әйтәсе килә инде. Шуңа күрә мин инде нәрсә дип әйтим? Ул семьядагы кешенең яшәешендәге проблемалар бер вакытта да бетми инде алар. Ул берсе бетсә, икенчесе барлыкка килә, анысы бетсә, өченчесе барлыкка килә. Но шулай булуга карамастан, шулай булуга карамастан, без бу категория кешеләрнең бу булмасын балалар, бу булмасын олы яшьтәге кешеләр, аның менә кайдан гына йөздән артык кеше коляскада дип әйтергә кирәк, 200дән артык кеше менә ансын бездән аша уза торган инде социальный страхование акчасын ул түли, таратуларын, оештыруларын безнең оешма аша оеша торган теге саклану чаралары, урысча әйтеп әйткән вакытта памперслар белән тәэмин итүләр. Менә анда да күпмедер дәрәҗәдә кимчелекләр була инде. Ну, менә шушы әйберләрне бик зур хезмәт күрсәтә дип әйтергә кирәк инде безнең урындагы мөмкинлекләр чикле булган ялгыз, аннан соң ялгыз карт кырыларга, олы яшьтәге кешеләргә безнең соцзащита организациясе. Шулар белән берлектә киләчәктә дә кулны кулга тотып эшләргә кирәк иде безгә. Шул минем әйтәсем килә. Аның туганнары да юк, беркем юк аның. Мин алар столкнулись әйттем, бер барганда гариза әйттеләр, интернет куерга булмас микән дип. Администрация ярдәме белән. Аннан соң Тәбрис Валиевич, Алмаз Тәбрисовичлар без аңа интернетлар куйдырып әйме. Бу малай обеспечен булып чыкты. Мин аңа әзрәк шалтыратып торгалыйм. Ну, бу малай бик аяныч хәлдә. Аның пандус куйдырды инде без аңа, бергә сөйләшеп. Ну, пандус чыгып була ди, ну, кереп булмый ди. Аннан соң үзәсенең бу ике егете особый контрольгә күрегез әйме. Ул безнең булды бит социальный обслуживание булды ул. Бик теге Юк, моңа ул теге сорый торган малай түгел ул. Җылап та йөри торган малай түгел ул, әйме. Ул әйтсәң эндәшә, сорамасаң эндәшмәс прямо, шуңа күрә моңа әзрәк игътибарны арттырырга кирәк. Икенчесе, Минкабиров Мөслим. Бу Евротаудан, бу бик инвалид кеше. Мәүлет. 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 Ай, Мәүлет. Бу йөри алмый. Болар 100 алдылар. Моңа акчаны кем биргәнен белмим инде, суд алдылар микән инде. Ну, әзрәк, конечно, для завершения работы суды булмас микән, әзрәк льготныйрак бар икән безнең 7%. Менә шуны сорыйм. Моның малае Татмед оешмасында, Шәмәрдән оешмасы бар икән, уңайчылык буенча шунда эшли. Слесарь булып, бу теге эшләми торган семья түгел, өйләнмәгән. Хатыны КБХ, Еврашка бит КБХсында даярка булып эшли, тоже семья трудоспособный үзе дә. Менә Мансур Галиев белән сөйләштек без. Бик тырыш кеше булган ул теге җирдә вакытта, борчылып йөри торган кеше булган әйме, булсын дип йөри торган булса, ну менә әзрәк акча булмас микән ди, менә шушы өйне Суда тәртибендә инде. Суда тәртибендә инде. Ну, сорый торган малай түгел бу. Сорый торган малай түгел бу. Шул вариант, бер вариант. Сорый торган, менә мин сезгә моны язып бирәм хәзер әйме. Менә шушы кеше бар. Моның белән конкретно заниматься итсәк, Минем әйтәсе килгән шул әйме, без бөтен нәрсә белән дә шөгыльләнәбез, бөтенесен дә хәл итәбез, әйме, отчетлар да бик әйбәт әйме. Ә менә конкретно ала башлагач, заниматься итеп бетермибез. Конкретно менә алырга кирәк бар. Адрес ярдәм барып җитмәскә может, да? Да, адресный помощь ул җитми. Менә ике пример китердем мин сезгә, әйме? Давай теге 20-30-ын да алыйк, менә шушы икене генә алыйк. Бу җегеткә дә, Әнвәргә дә әзрәк Разадан шәре яңадан килгән кешеләрдән предложение Да. булган әле. Менә Кисеп куйма. Әнвәр, Әнвәргә может быть теге әзрәк карап ярдәм итәргә кирәктер инде аның ярдәм итмичә булмый. Икенчесендә Мингабиров Мәүлиткә дә. Ул бит мескен сабышып теге буш каласы килми, алмый аны. Да, бераз сиңа шушындый история определяет, сроклар определяет, ярдәм итсәк әйбәт булыр иде. Рәхмәт. Протоколга кертәбез әле Хасан, круглого стола. Прям безнең. Баласы инвалид, урамга да чыкмый, өйдә ята, бер шоколад китергән кешеләр юк ди. Мин аның пенсияләрен алуларын, теге помощьларын белмим инде, конечно. Но шушы көндә бер аңа бер пачка печеньены җитә. Бер кеше килгәне юк 20 ел буена менә аңа. Ничә ничә яшь ул балага? 40. 40, инвалид с детства. Взрослый инвалид ул. Әйе. Борынгысы. Мин Газ, Газ Галимова Рәзилә безнең күршедә тора. Адресын Кайсы әйтсәгез. адрес әле? Ленин урамы 50 53 ме инде соң, адресын точно әйтә алмыйм. Сезнең тирәндә. Кем малай? Кем малай ул? Ә? Кем малай ул? Ул Рифкат исемле ире үлде инде, алар 20 ел элек кайттылар Архангельскидан. Ә, шулаймыни? Менә ул үпкәләп ята инде ул апа. Аңа ни картлар көненә юк, картлар түгел. Әле ул 40 яшьтә. Өлкәннәр көнендә ме? Өлкәннәр көненә дә килми, чөнки ул әле ул өлкәннәр көненә кермәгән. Инвалидлар көненә дә керми. Бу апа инде миңа инде мин зарлана инде күрше буларак. Шуңа күрә шушы баланы дагын әзрәк хоть берәр печенье булса дагын мөмкинлек бардыр. Открыткага да сөенә инде ул. Печенье булмаса. Хәзер белсәң дә. Нәрсә белсәң, хәлен белеп бер кеше бер кереп чыккан кеше дә юк, бер оешмадан да дип зарлана инде. Менә шушы минем әйтәсе сүзем. Дөрес әйтәсез, апай, дөрес әйтәсез. Бу Күрше бит инде, күрше. Протоколны кем язып алып бара? Кем? Протокол, протокол. Айгөл, син язасың. Ай, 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 Кай протокол язып юк бит әле монда. Я, Соня, я заезд, я поязым по вопросу. Бу- Фамилиясын, исемен, отчествосын Да, язма. Әйе, әйтербез, әйтермен мин Бу сезгә. бер менә бер ул су гына түгел инде ул. Теге мондый сучылар күп инде. Теге нәрсә түгел. Юк, күршесе дә кайгыртып торса Сезнең бит инде. исемегез ничек? Фәридә апа. Шәфигуллина Фәридә апа. Мин соцзащитада торам. Менә ул пандус турында сүз киткән иде. Безгә шәмбе генә бит инде 5 ел торабыз А сезнең квартирада. икенче сораумы? Әйе. А, только бу сорауны җавап бирегез. Фәридә апа, сез күршегез буенча килеп килсен, димме, сау да үзегез. Менә, принимается полностью. Бер вопрос юк. Ну, әйттек менә, 4500 инвалид. Аның менә менә Төпченнәрем юк, ала микән алар акча юк микән? Юк, аны Юк, изучать итеп бетерегез аны. алмаска не может кая алмаска, аның инвалидность бар бит инде, шулай бит. Юк, теге пенсия ала инде ул, Әйе, ун пенсия. ничәнең. Не ала бит инде аны. Юк, просто теге хәл белү турында. Аңа открыткалар җитә. 5 тиенлек. Кешегә балачак төп белән генә барып булмый инде. Юк, Исеме булса белән да генә барыбер барып әйтәм, булмый, анысы да менә бар, әйме? 20 Без ел сезне яшибез ишеттек. дим. Мин абсолютно согласен с вами. Без вопросов. Но әйтеп торам, ха, аңа гына барып булмый, бүтәннәр дә бар. Нәкъ шундый категория кешеләр бездә шактый, бик күп бит. Нишләтик менә. Юк, белем, белмиләр микән бер җирдә, бер җиргә обращаться итмиләр, өйләрендә ябылып яталар инде Ул алар. чыгып йөри аламы үзе? Юк, болай бәдәрәфкә чыга инде. Юк, теге өй Урамга эчендә. юк, өй эчендә. Кем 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 карый дисез? Әнисе 80 яшьлек. Күптән кайтканнар инде. 20 ел элек. Үзем менә андый кешеләр шактый бит. Может, караучы кирәк? Шактый инде, шактый. Социаль кирәктер. Малае бар аның, караучы кирәк түгел аларга караучы. Малае янында яшиме соң? Малайлары үзләре белән яши, газда эшли. Сәламәт. Ансы сәламәт, ансы әйбәт. Кызларына, кызлары бар, кызлары менеп әнә шул кирәк-яракларын алып менә инде бу 80 яшьлек әби тоже бит инде урамга бик әйбер алырга аяк аслары үзегез беләсез, өстерәп кайтырга кызга бит кеше бит инде аны. Принимается, ишеттек. Ярар. Нәрсәләр уйларга кирәк. Без менә болай карыйбыз, бу шәхси очрак. Ләкин без инде глобаль масштабта уйлыйбыз. Әйе, әйе. Андый эш нидә булырга может инде. Бер кеше дә әйтмәсә, алар үзләре ябылып, миңа гына зарланганнан бит инде мин берәрсе дә эшли алмыйм. Мин шушы инвалидлар ние буенча булгач, инде кем булгач, әйтәм, тукта, үземнең күршемне әйтеп китим әле дип, үз өстемә йөкләмә алдым инде. Ә үзегезнең нинди сорауларыгыз бар түгел? Үземнең әйбәт, Аллага шөкер. Социаль хезмәткәр килә. Бик әйбәт. Миләүшә карый мине. Атнага ничә тапкыр килә? Ике тапкыр килә. Бик әйбәт, нәрсә кушсаң алып кайта, дарулар да алып кайта. Болай пәрдәләр нитәсе була, я бәрәңге утыртасың инде шунда вак кына бер-ике чиләк булса дагын, шундыйларга дагын инде. Сез үзегез генә торасызмы? Мин үзем генә торам, әйе. Бакчада җиләк-җимеш дигәндәй, шундыйларны була бит инде шундый эшләр. Бик әйбәт. Фәридә апа, социаль хезмәткәр булуы без шат инде аңа. Сездән генә шаттык. Сезгә ярдәм итеп. Социаль хезмәткәрнең киләчәге үзгәрәчәк. Социаль хезмәткәр 2020, 2020 елда ул тагын да яңа сыйфатларга ия булырга тиеш булачак. Аңа система долговременного ухода дигән әйбер керә. Бу һәрбер кешегә индивидуаль караш, һәрбер кешегә. Менә сез Аллага шөкер әле теге аякта йөрисез бит. Анда типизация дигән әйбер керә хәзер дәүләт тарафыннан. Ул 5 группага бүленәчәк. Ноль группасы сез нольга керәсез, үзегезне үзегез йөртә аласыз, хәрәкәтләнә аласыз. 1, 2, 3, 4, 5. Өченче, дүртенче, бишенче группага кергәннәр, алар авылдан йөри торганнар булып санала, һәм дүртенче, бишенче бигрәк тә. Аларга инде социаль хезмәткәр атнасына 28 сәгать ярдәм итәргә тиеш булачак. Менә ул сезгә теге для информации, яме? Бездән алмыйлар да бит. Юк, алу турында сүз бармый. Тагын да якынаю, тагын да әйе, бөтен кеше керми. Пока менә бу чәчне дә үрә инде. Система долговременного Бөтен нәрсәне эшли инде. Бу яңа. Минем Сез монда катнашканга күрә сезгә игълан итәм. Ну, безнең икенче елга бөтен кеше керми. Яңа тема инде. Әле әле бөтен кешене кертеп булмый, әле 12% кеше. Әле без укытмаган үзебезнең шушы менә Миләүшә дидегез бит, ул специалистларны әле бу яңа керә торган әйбер, бик авырдан керәчәк. Уже берничә районга кереп килә, бик авырдан керә, шуңа күрә, ну, бу булачак. 21 елда 16% менә шулай дәвам итә. Булачак, кайчан да булса инде. Үзгәреш. Кирәк, кирәк инде, ни, ята торган кешеләргә бигрәк тә генә андыйларны караучысы булмаска мөмкин. Яшәү, яшәү шартларын яхшырту, аннан соң яшь, яшендә Әле сөйләшеп утыру да кеше белән менә мөнәсәбәт безгә бит сөйләшергә дә кеше кирәк. Әзрәк безнең хәл хәл әхвәлне аңлау. Почти атна, атналык нәрсә бит инде бу? Авыл районда Көн 3 сәгать. атналык. Әйе, бу дүртенче, бишенче, бишенче группа. Әйе, әйе. Ятып тора торган Бу атналык бер кешегә, почти бер кеше хезмәт күрсәтә торган була бит инде Ике монда. кеше чыга була, не? Ә? Бер кеше, ике кеше күрсәтә торган. Ну, ике кеше булырмы, бер кеше булырмы Бишенче инде? группага шулай була. Ә? Бишенче группага. Әйе. Көн буе. Практически һәр бер кеше саен бер кеше 20, 28, безнең хәзер 30 ничә сәгать кенә калды түгелме соң нәрсәгә? Авыл җирендә эшләүчеләргә. Максат, икенче елда 12% кына. Ә, юк, була инде. Ну, алга барып шуңа стратегия шуңа каралган инде. Заточен. Шак, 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 шак. Ну, илнең экономикасы, иле тыныч булса, экономикасы, икътисады артса, эш урыннары барлыкка килеп, илдә акча булса, бай булсак, менә болар бөтенесе дә була инде. Аның өчен бөтенебезгә тырышырга кирәк, Алла бирсә, шул безгә беренче чиратта эштәге, хезмәттәге кешеләргә. Сезгә бераз безне поддержка дип әйтик инде күпмедер, менә. Безгә чеметкеләр. Әйе. Рәхмәт. Вакытында шул. Без сезне ишеттек. Кызлар, кайсыгыз протокол алып бара булды? Зафиксируйте проблему. София апа, конечно, тогда сез алып барасыз инде. Соня, сез решениеләр. Аннары обобщать итеп. Ташны су тишә диләр. Шулай бит. Татарда шуңа күрә шундый принцип белән эшләрбез. Беренчедән инде һәммәгезгә дә килгәнегез өчен рәхмәт. Чөнки сезне ишетмичә, сездән ниндидер тәкъдимнәрне белмичә, күрмичә, алмыйча без алга таба чишелешне күрмибез. Алга таба да шушындый түгәрәк өстәлләрдәме, икенче төрле формада аңа очрашырга насыйп булсын. Исәнлек, саулык телибез. Билгеле, теге бүгенге көндә дәүләт мөмкинлеге чикле кешене теге кырыйда калдырмаска тырыша. Ниндидер булса яраклашу, аларга уңай шартлар тудырырга тырыша. Бу елдан-ел сизелә, үзегез дә күрәсездер, юллар да яхшыра, подъездлар дагы ремонтлана, яңалары яңача төзелә. Шуңа күрә спорт объектларына мөмкинлекләр бик күп, безнең районда бигрәк тә. Спорт сарае төзелде, Саба арена, анда безнең күпме түгәрәк эшли. Шуңа күрә анда кулланырга насыйп булсын. Бу инде күбрәк балаларга кагыла. Өлкәннәребезгә инде шулай ук Менә өлкәннәрдән тагын бер нәрсә генә сорыйм әле. Безне пенсионерларны физкультурага йөртә башлаган врач нигә китте? Декретка. Хәзер безне йөртүче юк. Менә аны тагын әзрәк берсе килеп кайтыр иде атнага ике тапкыр. Ни, помещение дә бар. И кеше дә юк. Менә шуны әзрәк селкетеп җибәрергә кирәк иде белән ничек. Сезне кая җыялар иде? Теге бассейнга. Врач. Диләр Илһамова? Диләрамы? Әйе, әйе. Менә ул бик әйбәт аппарат безнең. Шуны яңадан бер кеше куеп, безне әзрәк кыймылдатырга кирәк иде бераз. Мин үзем ясаштыргалыйм, мин үзем бит инде төп күңелле түгел. Кеше белән бергә бергә шунда чыгып керәсең, әзрәк йөреп кайтасың, саф һава сулап аралашасың, саф һава сулап кайтасың. Әзрәк атнага бер мәртәбә шунда барасы бар әле минем дип әзерләнеп торасың. Барыбер дә кеше белән булганда күңел музыка астында теге Иртәгә торып телевизор карарга сүзне буласың инде ул инде ул. Кеше белән күңеллерәк бит. Яңадан бер кеше куйсалар шундай әйбәт булыр иде. Предложение, безнең бит медсестра бар, да? Безнең медсестра бар, они занимаются инде былай өйдә. Юк, может быть. Менә не интересно дип. Одной миллионы грузиннардан приспособлениелар да бар, велосипед та бар. Юк, групповой эшләргә була бит. Атнага бер булса да, менә какой-то мероприятие. Сез яңа направление күрсәтәсез безнең социаль. Юк, шул ук группа бар бит инде. Без занимаются бит, кайсы вакытта нигә җәй көне Олимпка төшеп тә занимались инде алар. Болай заниматься итәләр. Юк, аны спортзалда заниматься иткән бит ул, бассейнга җыелган. Аны медсестра бит Шимановская, она бит нас не приедет за это. Яңа Монда кеше кирәк куярга беренче кирәк. системность, то есть постоянно атнага ике Әйе, көн атнага ике тапкыр була. спорт Сабадан бар. шәмәрендә сабасында икегә кирәк, безнең объектлар җитәрлек спортивный. Теләк кенә кирәк. Ул Диляра, Диляра үз теләге белән итеп башлады ул, ә бер кеше эшләде. Ул врач кеше бит ул. Группа җыела икән, София апа, ничә кеше җыела, шуңа карап спорт бүлеге белән сөйләшәсе булды. Безнең помещениеләр җитәрлек. Без анда менә помещение бар. Кертегез, пожалуйста. Анда бөтен вход Мероприятиене төгәллибез. Алга таба шулай очрашырга, исәнлек, саулык.